Су басуга каршы туру буенча уку күнекмәләре Әлбәдин авылында үтте. Гадәттән тыш хәл булган очракта халыкка 32 берәмлек техника, шуларның 5се йөзү җайланмалары һәм 70 кеше ярдәмгә киләчәк. Барлык хезмәтләрнең әзерлеген әлеге уку күнекмәләрендә карадылар. Сегодня у нас учение по половодью, завтра по лесным пожарам. Ну, как знаете уж, как у нас заранее надо ко всему готовиться, ко всем наихудшим сценарию. Молодцы, сработали оперативно, подъехали. У нас на сегодняшний день в районе создан один. Бүген районда бер стационар гидропост эшли Миша елгасында. Көн сайын 2 тапкыр мәгълүмат бирә. Бу иртәнге 8 яртыда һәм кичке 6да. Суның күтәрелүе төнге сәгатьләрдә күзәтелә. Районда су басу куркынышы 4 авылга кагыла. Петреш, Әлбәдин, Райкова һәм Кибәш. В этих населенных пунктах, значит, могут попасть под подтопление. Әлеге торак пунктларда су басу куркынышы 263 йортка яный. Анда 877 кеше яши. Эвакуациялау өчен 2 вакытлыча пункт каралган. Бу Күн авылы мәктәбе һәм Петрешнең беренче мәктәбе. Команда штаб уку күнекмәләре 2 көн дәвамында барды. Икенче көнне янгыннарны сүндерү буенча барлык хезмәтләрнең әзерлеген тикшерделәр.